Nihayet kış ahırına yakınlaştı. Bek tezden biz matur yaz aylarına ayak basarбыз. Endi yaz bilen bizning kanalımız için kötülügen vakıga yakınlaşa. 2 aprelda TMTV kanalı premilerin buleklev tantanası ulaşa. Biz barıгызны da şul vakıga tüzümsizlik bilen kötüp kalabız. Kış ayının sıngı tapşırığında biz tiller hakkında söyleşecekbiz. Rezidentlarımız nindi tillerde söyleşe bile. Hem nindi til özleştirge tillerler idi. Selam dostlar. Sizning bilen TMTV kanalı muzikal biyiklik tapşırığı. Hem indi min Ранил Нуриев. Başlayız. Узган атна нәтижеләре буенча bugün уникаль тавыш иясе Әлфинә Әзгамова безнең хит-парадтан төшеп кала. Әлфинә ханымга уңышлар телибез һәм үзенең популяр җырлары белән янәдән музыкаль бийеклектә күрешербез дип өметләнеп калабыз. Син кояшым, син айым, йөрәктәге йолдызым, күңелеңдә бәйрәм булсын, сиңа бүләк бу җырым. Ник булмадың язымда, сандугашым таңымда, назлар идем, сөяр идем, сайратып аларымда. Ник булмадың язымда, сандугашым таңымда, назлар идем, сөяр идем, сайратып аларымда. Кадерле дуслар, музыкаль бийеклектә премьера. Қолларыңда зәңгәр шәшәк иде, қолыма қасып мені қатыладың. Шушы күннен башлап күзләремнән алмый башладың. Җаны яралы, йөрәккә ярасу, әйтмәсәң дә сизәм бит инде. Гашык җаннар бер-без генә түгел, очрашулар булмасын инде. Сизеп торам кайнар сулышыңны, йөзеңә балкый кояш шикелле. Зәңгәр күлмәгендә бик киләшә, балын чәчәкләр шикелле. Җаны яралы, йөрәккә ярасу, әйтмәсәң дә сизәм бит инде.
Görmemişke salınıp ütüp gitsem Canlarına uğranı tapmaysan Can yaralı yürekkeyin yarası Eğitmesen de sizden düdünere Canlar bir bizgine tügel Aşıraşular bulamazsan Can yaralı yürekkeyin yarası Eğitmesen de sizden didine de Aşık canlar bir bizgine Aşıraşular bulmazsın inde Aşık canlar bir bezgine tügel Aşıraşular bulmazsın inde Aşıraşular bulamazsın inde Келесі резидент Рамил Галимжанов татар һәм рус телләрендә аралаша. Мөмкинчелек булса, Рамил инглиз телен дә үзләштерер иде. Ни өчен инглиз теле дигән сорауга, чөнки инглиз теле халыкара аралашу теле һәм аны белү әлбәттә кирәк дип җавап кайтарды Рамил. Яшь башкаручы бүген 9нчы баскычта. Yaşlarım tama, göz yaşlarım ağa Minim yürek moңсу sağışta Nige yağmış bulay, kuştun mina şulay Uzarga yollarını tırmışta Nige yağmış bulay Kuştun mina şulay Uzarga yollarını tırmışta Nişitmisin bizge Жылы матур жерде Яшәү өчен парлап бергәләр Гомер шулай үтә Картлык килеп җитә Парын эзли хәтта күбәләр Гомер шулай үтә Картлык килеп җитә Парын эзли хәтта күбәләр Йырак ара бирмей, бәхет узак килмей Син әлегә дустым кайларда Сөю әле булыр, өметләрне калдыр Яратырга сине назларга Söyu әле булыр, өметләрне калдыр
яратырга сине назларга. Үтер авыр ара, һәм түзәлер яра. Үтер без юллардан бәхеттә. Чыгар безнең кояш, башын иеп юаш. Дәвам итәр шатлык йөрәктә. Сөюле булыр өметләрне калдыр. Яратырга сине назларга. Яратырга сине назларга. Рәсим Низамов шулай ук ике телдә аралаша. Татар телендә һәм рус телендә. Шулай ук төрек якларына барса, аларның да телен аңлый Рәсим әфәнде. Безнең телләр охшаш бит дип комментарий бирде җырчы. Мөмкинчелеге булса, Рәсим әфәнде инглиз телен дә, Кытай телен дә үзләштерер иде. Җырчының фикере буенча, киләчәктә нәкъ менә Кытай теле халыкара аралашу теле булачак. Рәсим әфәнде 8нче урынны яулый. Үзіліп яратканнар, күп барсыңлап табышканнар. Тик бәхетле бу дөньяда яратып кавышканнар. Мәхәббәтле йортта гына яшәү рәхәт була. Яратудан гына җиргә бәхетле бала туа. Мәхәббәтле йортта гына яшәү рәхәт була. Яратудан гына җиргә бәхетле бала туа. Һәр гаилә үзенчә яши, һәр яше туласыр. Яратып яшәсәң дөнья матуррак барыбер. Мәхәббәтле йортта гына яшәү рәхәт була. Яратудан гына җиргә бәхетле бала туа. Мәхәббәтле йортта гына яшәү рәхәт була. Яратудан гына җиргә бәхетле бала туа. Сакласын Ходай канатны, кайырыр ялгышлардан. Мәңге бергә яшәсеннәр, яратып кавышканнар. Мәхәббәтле йортта гына яшәү рәхәт була. Яратудан гына җиргә бәхетле бала туа. Мәхәббәтле йортта гына яшәү рәхәт була. Яратудан гына җиргә бәхетле бала туа. Мәхәббәтле йортта гына яшәү рәхәт була.
Яратудан гына җиргә бәхетле бала туа. Мәхәббәтле йортта гына яшәве рәхәт була. Яратудан гына җиргә бәхетле бала туа. Яратудан гына җиргә бәхетле бала туа. Бәхетле бала туа. Илназ Бах татар һәм рус телләреннән башка бераз гына немец телендә, бераз гына инглиз телендә аралаша. Өстәмә тагын нинди тел өйрәнер идең сорауына Илназ Кытай телен өйрәнү теләген белдерде. Җырчының фикере буенча Кытай теле татар теленә якынрак. Үткән атнаның нәтиҗәләре буенча Илназ бүген 7нче урынны яулый. Яқты дүниялардан туймасақ та, қабат туып болмый яңадан. Кеше бір қат туа, бір қат яши, тик бір қабат китә дүниядан. Киләчәкне алдан біліп булмый, кем гомере кайчан өзелер. Исәнлектә күбрәк күрешәйек, bir күрешу үзе bir гомер. Киләчәкне алдан белеп булмый, кем гомере кайчан өзелер. Исәнлектә күбрәк күрешәйек, bir күрешу үзе bir гомер. Махы булулары дөрестер ул, бір киткәннәр кире кайтмыйлар. Ни хәл дип барып сорап булмый, үзләре дә кайтып әйтмиләр. Киләчәкне алдан белеп булмый, кем гомере кайчан өзелер. Исәнлектә күбрәк күрешәйек, bir күрешу үзе bir гомер. Киләчәкне алдан белеп булмый, кем гомере кайчан өзелер. Исәнлектә күбрәк күрешәйек, bir күрешу үзе bir гомер. Bütün нәрседән колак калды. Bütün нәрседән бер нәрсә калмады. Рәхмәт директорыбызга шул кичәйтте инде шушында калмады. Урамда калды моны рәхмәт. Гаенләргә дә кирәк хәзер. Берәүгә кеше кирәк түгел, үзенең семьясы үзенә җиткән. Күпме яшәсәк тә гомерләрне, никтер язып булмый яңадан. Язмышлар бит безнең маңгайларга, әнкәй сөте белән язылган. Киләчәкне алдан белеп булмый, кем гомере кайчан өзелер. Исәнлектә күбрәк күрешәйек, bir күрешу үзе bir гомер. Киләчәкне алдан белеп булмый, кем гомере кайчан өзелер. Исәнлектә күбрәк күрешәйек, bir күрешу үзе bir гомер. Исәнлектә күбрәк күрешәйек, bir күрешу үзе bir гомер.
bir күрешү үзе bir гомер. Ландыш Нигъматҗанова бала чакта Испаниядә яшәгән. Шул сәбәпле җырчы рус һәм татар телләреннән башка испанча да аралаша ала. Испаниядә яшәүче халык үзләренең эмоциональ характерлары белән аерылып тора. Ландыш испан телен генә үзләштергәнме? Я испан халыкның характерларының кайбер якларын да үзенә алганмы? Моны әлбәттә бары тик якыннары гына белә. Шулай ук җырчы инглиз телен үзләштерергә тели. Тик моның өчен ул махсус репетиторларга яки курсларга йөрми, чөнки вакыты җитми. Вакыты булганда үзе өйрәнә. Танышларыннан индивидуаль дәресләр ала. Каршы алыгыз, дуслар, Ландыш Нигъматҗанова.
Тапшыруыбызның уртасына да килеп җиттек, дуслар. Һәм бүген 5нче урында Зөфәр Хәйретдинов. Ул татар һәм рус телләреннән башка итальян телен дә яхшы белә. Консерваториядә укыганда аңа итальян телен үзләштерергә туры килгән. Италия якларына барса, Зөфәр әфәнде шул якларда яшәүчеләр белән рәхәтләнеп аралаша ала. Шулай ук җырчы бераз инглиз телен дә белә һәм киләчәктә белемнәрен ныгытырга тели. Музыкаль бейеклектә 4 тел иясе Зөфәр Хәйретдинов. Şişmegine bulup başlansa da yarlarına sıymay ağım su. Ağım sulu yeşil bulunlarını taşlap gittiler yamansın. Raşalar iki kaynar yürek yarlarında anın kiş bulgaş yaraya bara güzel yaşlek ömür uzak uyağım su sarı kızların Dağına kadar kaynar yüreklerinin vəhdələrin tınlay ağım su. Şən күңелдән vəhdələr bir eşkəş ayrılılar bigərək yamansın. Ömür uzak uyağım su sarı kızlarinde kulan suza şuna ahire күңелем mangsu.
Хит-парадка килеп керү белән Илсия Бәдретдинова лидерлык позицияләрен яулап барды. Әмма бу атнада бераз гына биреште. Каршы алыгыз, дуслар, булмый инде булмаган җыры белән Илсия Бәдретдинова 4нче урында. Olmuştan akşa yaratan akşa beni yaratmay. Küpmegene tırışsam da verdiğine de artmay. Elleriyle reşlep karım kesene akşa dolmay. Beni boyak yallansam da nigedir bayak olmay. Olmayın de bulmagaş, sabahlarda bulmagaş. İşmezsem birer tuğanım kazanda udarmagaş. Olmayın de bulmagaş, aktanışta durmagaş. İşmezsem birer abiyim zor neşerlik bulmagaş. Hop! Milyonlar bulsam inde kalganın tabır idim. Kürşelerine otla salap Mercedes alır idim. Zor edip yurt salır idim. Dingizge varır idim. Ondan baykaş hayırga da 100 tenge salır idim. Balmayın de bulmagaş, sabahlarda bulmagaş. İşmezsem birer tuğanım kazanda udarmagaş. Balmayın de bulmagaş, aktanışta durmagaş. İşmezsem birer abiyim zor neşellik bulmagaş. Hop! Ay bip kayıt. Arşalarda durmagaş, İşmezsem birer tuğanım sütçü yumuşa bulmagaş. Balmayın de bulmagaş, elmetlerde durmagaş. İşmezsem birer abiyim zor iftenlik bulmagaş. Eşlep bayıp bulsa akta bular idi akşalı. Küpme şigelep tartsa da kiyerge yük şalvarı. Akşa deyip şabı şabız yağılgan şıpardayıp. Tarmasalar orta edip bu ilde bulmay bayıp. Balmayın de bulmagaş, sabahlarda durmagaş. İşmezsem birer tuğanım kazanda udarmagaş. Balmayın de bulmagaş, aktanışta durmagaş. İşmezsem birer abiyim zor neşerlik bulmagaş. Bulmayın de bulmagaş, deriz jirde tulmagaş. Jırlap kına bayıp bolmay, zurap zayan bulmagaş. Balmayın de bulmagaş, deriz jirde tulmagaş. Jırlap kına bayıp bolmay, zurap zayan bulmagaş. Jırlap kına bayıp bolmay, zurap zayan bulmagaş. Кадерле дуслар, музыкаль бейекликнең чираттагы резиденты Нәфкать Нигъматуллин. Җырчы бөтенләй чит телләрне белми. Яшь булсам 7 тел үзләштерер идем ди Нәфкать әфәнде. Шулай ук җырчы инглиз телен бик матур тел дип саный һәм барлык яшьләргә ул телне үзләштерергә киңәш итә. Чөнки Рәсәйдән тыш илләргә барганда инглиз теле бик кирәк. Каршы алыгыз Нәфкать Нигъматуллин.
Çillenip kıyıla kuk yüzünün yaşıday Yıldız yıldız kugün yılar Kuzlarını yaşırma Sırlarımını söylerdim Kuk senin kuklar tüsü Kuka parayımın sina parayımın Kuzların şunday gizli Sırlarımını söylerdim Kuk senin kuklar tüsü Kuka parayımın sina parayımın Kuzların şunday gizli Kuzlarında kuk sirinler Kuzlarında kuk tısı Sirin tısı sirin ise Yazlarda yaşlık hissi Sırlarını söylerdim Kuk sirin kuklar tısı Kuka parayımın sina parayımın Kuzların şunday gizli Sağınsan kuzlarını zangar kukka qararımın Kuk sirinday gündagına qararsanı tabarımın Sırlarımını söylerdim Kuk sirin kuklar tısı Kukka qarayımın sina qarayımın Kuzların şunday hisli Sırlarımını söylerdim Kuk senin kuklar tısı Kuka parayımın sina parayımın Kuzların şunday gizli Sırlarımını söylerdim Kuk senin kuklar tısı Kuka parayımın sina parayımın Kuzların şunday gizli Sırlarımını söylerdim Kuk senin kuklar tısı Kuka parayımın sina parayımın Kuzların şunday gizli Kuzların sirin tısı Эстрадабыздың популяр җырчысы Ринат Рахматуллин татар телен, рус телен һәм бераз гына инглиз телен белә. Җырчыга төрле җирләрдә, төрле илләрдә булырга туры килә. Шул сәбәпле ул инглиз телен аеруча ныграк өйрәнергә тели. Бүгенге тапшыруда Ринат Рахматуллин көмеш медаль иясе, чөнки ул бу атнада 2нче урында. Кем китабын укыган, Берәүләр яши гөрләтеп, Кемнәрдер артта калган, Кемгәдер биргән барында матурын, рәхәтлеген, Кайберләре аңламыйлар, Нигә дип яшәгәнен, Нигә син тормыш, нигә соң Тигез түгел барсына Кеше бит
ике яшәми. Шуңа күңел ярсыйла, бирсәң бир инде гомерне, гөрләтеп яшәсеннәр. Җир йөзе булсын бер бөтен, без туганнар дисеннәр. Әкияттәй булса иде тормышның эчтәлеге, кайгы хәсрәт күрмичәлә яшәсәң генә иде. Бу дөньяга барыбыз да кунакка гына килгән, җырлый көлик шаярышып калганын Ходай белгән. Нигә син тормыш, нигә соң тигез түгел барысына? Кеше бит ике яшәми, шуңа күңел ярсыйла, бирсәң бир инде гомерне, гөрләтеп яшәсеннәр. Җир йөзе булсын бер бөтен, без туганнар дисеннәр. Белер идең барында, ләкин ул язылган инде әниләрнең карнында. Гомер кыска бирелгән дип бер кайчан кайгырмагыз, якыннарның кадерен белеп дуслардан аерылмагыз. Нигә син тормыш, нигә соң тигез түгел барсына? Кеше бит ике яшәми, шуңа күңел ярсыйла, бирсәң бир инде гомерне, гөрләтеп яшәсеннәр. Җир йөзе булсын бер бөтен, без туганнар дисеннәр. Җир йөзе булсын бер бөтен, biz туганнар дисеннәр. Җир йөзе булсын бер бөтен, biz туганнар дисеннәр. Гүзәл Әхмәтова татар һәм рус телләреннән башка бераз гына немецчә дә аралаша ала. Чөнки мәктәп елларында ул нәкъ менә немец телен өйрәнгән. Шулай гүзәл җырчыбыз инглиз телен өйрәнергә планлаштыра. Әмма махсус курсларга, репетиторларга йөрергә аның вакыты җитми. Вакыты булганда танышларыннан индивидуаль дәресләр ала ул. Каршы алыгыз музыкаль биеклектә Гүзәл Әхмәтова. Eğlendim kul siltedim birge, uzaktan koyunlarga, koyşan ellik girip koydum, tuğanlar oğul
Бірге жырлағаны жырлар Сол бұлығы қаянар Әттияны туғандар Ауылда күтсін ұшырашулар Бірге жырлағаны жырлар Gitmesiydim sizin yandan Ettiyeni tuğanlar Yazmışım yollarımda Aldan yazıp koyganlar Sağ bulu kızı kayanlar Edegiz Ettiyeni tuğanlar Alda kütsün uçraşular Birge jırlağаны jırlar Sağ bulu kızı kayanlar Ettiyeni tuğanlar Alda kütsün uçraşular Birge jırlağаны jırlar Yıllar bitti süt ettiler Aşamal min ağa Ütteydi şulay yıllar Bir gelip Sizin bilen bulağanığa Sağ bulu kızı kayanlar Ettiyeni tuğanlar Olda kütsün uçraşular Birge jırlağаны jırlar Bir gelip Рахмат зор етіп Сау бұлы кызы қайынар Әттiyeni туғанар Ауылда күтсін ұшырашулар Бірге жырлағаны жырлар Сау бұлы кызы қайынар Әттiyeni туғанар Ауылда күтсін ұшырашулар Алла берса Бірге жырлағаны жырлар Сау бұлы кызы қайынар Әттiyeni туғанар Ауылда күтсін ұшырашулар Бірге жырлағаны жырлар Шуның белән дуслар тапшыруыбыз ахырына да якынлашты. Тагын бер кат исегезгә төшереп үтәсем килә. 2 апрель көнне Пирамида концертлар залында масштаблы шоу узачак. Без барыгызны да TMTV каналының премияләренең бүләкләү тантанасында зур, грандиоз тамашада көтеп калабыз. Шулай ук сез яраткан җырчыларыгызның нинди номинациядә көч сынаганнарын безнең каналда күрә алырсыз. Кем җиңәр икәнен 2 апрельдә белербез. Әлегә мин Ранил Нуриев сезнең белән сау булашам. Киләсе очрашуларга кадәр пока. Деловой имидж, безупречный внешний вид, стилевые решения Китрой. Китрой.